Узган отна сәяси вакыйгаларга да бай булды. Республикада Татарстан Казанышлар Республикасы дип исемләнгән автобус марафоны башланды. Прокуратура хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин журналистларны Россия матбугаты көне белән тәбрикләде. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Илдә президент сайлауына Владимир Путинның тәкъдим ителүен хуплап имзалар җыю буенча бердәм көн узды. Шәһәрләрнең сәүдә үзәкләрендә имза җыю 23 декабрьдән бирле бара. Волонтерлар консультация бирә. Узган атнада республика һәм Россия казанышлары турында автобус марафоны башланды. Ул Татарстанның зур район үзәкләре Лаеш, Кукмара һәм Питрәш районнарыннан башланды. Проект барышында Дәүләт Думасы һәм Дәүләт Советы депутатлары, министрлар һәм җәмәгать эшлеклеләре фикер алышты. Алар республика казанышлары һәм Татарстанда милли проектларның тормышка ашырылуы турында сөйләде. Я высказал свою точку зрения о том, что, конечно же, развитие туризма, развитие рек, туризм именно по рекам, он дал бы огромное развитие для Лаишева. Это новые бюджетные инвестиции, это новые рабочие места. Ну, представьте, каждый день приходит по 3-4 огромных корабля, где 500 человек. Это же хорошо. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республика журналистларын Россия матбугаты көне белән котлады. Казан гаилә үзәгендә республика масса күләм мәгълүмат чаралары журналистлары җыелды. Урын очраклыгына сайланмаган 2024 ел гаилә елы дип игълан ителде. Гаилә үзәге холлында журналистлар династияларының фото күргәзмәсе оештырылган. Фәрит Мөхәммәтшин аларга рәхмәт хатлары тапшырды. Алар арасында хезмәттәшебез техник бүлекнең әйдәп баручы инженеры Валентин Бандеров табар иде. Органы государственной муниципальной власти без средств массовой информации не могут вести ни большую, ни малую политику. Вы первые, кто получаете информацию из уст Раисы Республики Татарстан. Вы ее доносите до читателей, до слушателей на телевидении, на радио. И через вас мы работаем с нашим многонациональным населением Республики Татарстан. 15-й год я работаю на госрадиокомпании «Татарстан». Ну, за год моей работы были разные события. Мою работу оценили. Я отвечаю за техническую составляющую нашей госрадиокомпании. Мы стараемся, чтобы наш зритель остался доволен хорошей картинкой, звуком. Татарстанда Infon Week проектын гамәлгә ашыралар. Бу хакта республика үзәк сайлау комиссиясендә узган утырышта сөйләделәр. Тавыш бирү 15-16 һәм 17 мартта уза. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе гаилә елында сайлауларга бөтен гаилә белән акциясын эшләтеп җибәрде. Конкурслар, республика сайлаучылары белән очрашулар, Татарстан мәктәпләрендә сыйныф сәгатьләре планлаштырыла. Infon Week проектына килгәндә аны гамәлгә ашыру 17 февральдә башлана. Казанда рус бильярды буенча халык-ара турнир узды. Спорт турнирын оештыручыларны, катнашучыларны республика җитәкчелеге исеменнән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Турнирда 16 иң көчле спортчы катнашты. Россия чемпионнары, дөнья чемпионнары, дөнья кубоклары җиңүчеләре, халык-ара спорт мастерлары. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, Татарстанда төрле спорт төрләрен шул исәптән бильярдны үстерү өчен барлык шартлар да тудырылган. Республикада әлеге интеллектуаль спорт төре елдан-ел популярлаша бара. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.